Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Уртак мәсьәле. Калабызда мәҗбүри чиплаштыру буенча очрашу узды. В случае пропажи каких-то собак или спорных вариантов, тут уже очень такое веское проводят и показывают то, что это чип действительно индивидуальный номер. Җиңү һәрберсенә татымаса да, бу зур тәҗрибә. Әлбәттә, ел укытучысы Бөтен Россия бәйгесенең зона туры уза. Балалар тиз бу уенга включились. Һәрбер этабында алар үзләренең эшләрен белеп башкардылар. Һәм жюрилар да аны отметили. Татар халкының милли мирасы. Калабызда ак калфаклы рәссамнар иҗади берләшмәсе күргәзмәсе ачылды. Шушы күргәзмәләребез аша без инде бик күп мәктәпләрдә бик күп очрашу кичәләре оештырабыз. Татар мәктәпләрендә инде в основном сөйлибез татар сәнгате турында. Узган елда Татарстанда барлык авыл хуҗалыгы хайваннарын һәм кош-кортны идентификацияләү төгәлләнде. Бу хакта Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсенә сылтама белән Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Хәзер чират 4 аяклы дусларыбызга җитте. Ел башыннан Татарстанда этләрне мәҗбүри теркәү гамәлгә керде. Тукымына карамастан, аны туганнан соң 3 ай эчендә теркәргә кирәк. Әгәр ул гаиләдә күптән яши икән, 1 ел дәвамында теркәү мәҗбүри. Әгәр хайван сатып алынган һәм аның яше 3 айдан артык булса, теркәлүгә нибары 1 ай бирелә. Этне теркәүнең беренче этабы чип кертеп маркировкалау. Бу хакта масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә Әлмәт районы дәүләт ветеринария берләшмәсе начальнигы Риваль Мөхәммәтҗанов җентекләп сөйләде. Этләрне рәсми теркәү Татарстанда мәҗбүри процедура. Ветеринария берләшмәсе белгечләре бу карарны ел башыннан тормышка ашыра башлаган. Бүген район авыллары буенча этләрне теркәү һәм маркировкалау буенча мобиль бригадалар йөри, баш ветеринар Риваль Мөхәммәтҗанов. Бу процесс үз эченә ветеринар тикшерүне, микрочип урнаштыру һәм тиешле документларны рәсмиләштерүне ала. Аның һәм хуҗасы турындагы барлык мәгълүматны федераль базага кертергә мөмкинлек бирәчәк. Бу үз чиратында төрле авыруларга бәйле вәзгыятьне контрольдә тотарга мөмкин булачак. Чип подкожный вводится. Чип тире астына урнаштырыла. Һәр чипның үз номеры. Шул номер хариот системасына кертеләчәк. Токымы, яше, нинди прививкалар ясалганлыгы, асрау адресы, шулай хуҗасы турында да мәгълүмат булачак. В этой базе указывается владелец, адрес его полный, потом данные о животном, масть, возраст, порода. И также мы туда вводим те мероприятия, которые вводили, проводили исследования, вакцинирование. Все это вводится в базу. Процедураны үткәрү өчен хуҗаларга түбәндәге документларны әзерләргә кирәк. Прописка турында тамгалы паспорт, иненең һәм этнең ветеринария паспорты. Әгәр ветеринария паспорты булмаса, аны шунда ук рәсмиләштерергә дә мөмкин ди баш ветеринар. Хәзерге вакытта белгечләр 160-тан артык этне теркәгән. Хайванны теркәү бәясе 100 сум тәшкил итә, ә чиплау 120 сум. Если есть паспорта, это у элитных животных там. Гадәттә токымлы этләрнең паспортлары була. Чип номеры шушы паспортка теркәлә. Чик аша узып йөргән вакытта ул чиплар эшне җиңеләйтәчәк. Бәхәсез сораулар туганда да шушы номерлар аша ачыклык кертергә мөмкин булачак. В случае пропажи каких-то собак или спорных вариантов, тут уже очень такое веское проводят и показывают то, что это чип действительно индивидуальный номер. Эт хуҗаларына шулай ук мөстәкыйль рәвештә Әлмәт районы дәүләт ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать итәргә була. Оешма геофизический урама 15 Б адресы буенча урнашкан. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу
Бүгінлерді Adımlar Әлмәт гимназиясында ел оқытушысы 2025 Бүтін Россия бәйгісінің 2 күнлік зона туры уза. Сынауларда Татарстанның 6 районынан 9 педагог қатнаша. Олар оқыту ұсталықларын, оқушылар һәм хезмәттәшләр белән үзара бәйләнештә булуларын, оқытуның инновацион методикалары белән уртаклаша алуларын күрсәтергә тиеш. Конкурсның бір көнен Алсу Әхмәтҗанова күреп кайтты. Ел оқытушысы бәйгесе ижади актив педагогларны ошыклау, аларга ярдәм итү һәм бүләкләү, шулай ук оқытучы һөнәренең абруен күтәрү максатларын күздә тотып үткәрелә. Adımlar гимназиясендә узган һөнәри осталык ярышында катнашучыларның хезмәтен Казан педагогика коллеятының биология укытучысы Ольга Ягнова, балалар IT паркы башлыгы Динара Смага һәм Татарстан Республикасы Мәгарифне үстерү институты методик эш бүлеге башлыгы Ольга Мартьянова бәяләде. В этом году у нас Быел зона этабында катнашу өчен 142 заявка килде. Шуларның 96-сы ел укытучысы. Анда 2 номинация һәм 46 педагогик дебют номинациясе буенча. Ә без зона этапларын тәмамлагач республикабызга 40 кеше чыгачак. 46 педдебют подали на зональный этап. В итоге, когда зональные этапы мы завершим, на республику у нас с вами выйдут 40 человек. Конкурсның беренче этабы ачык дәресләр үткәрү. Бәйгедә беренче катнашучы Баулы районыннан килгән башлангыч сыйныф укытучысы Лилия Хисамова. Тәҗрибәсе зур булган педагог 4-нче сыйныфта әдәби уку буенча дәрес үткәрде. Дәрес баштан азагына хәтлем уйланган, ул барсы да театр турына иде, физкульт минуткасы да безнең антракт дип атала иде. Шуңа күрә балалар тиз бу уенга включились. Һәрбер этабында алар үзләренең эшләрен белеп башкардылар. Һәм жюрилар да аны отметили. Этапы уроков. То есть мы с ними... Альбина Гыниятуллина Ютазы районыннан яшь укытучы. Шулай ук педагог дебют номинациясында катнаша. Башлангыч сыйныфларны укытуына 2-нче генә ел китсә дә, бәйгедә катнашу аның өчен профессиональ үсеш баскычы дип саный. Аның ачык дәрес темасы нейрон челтәрләр белән бәйле иде. Нейросети да, что олга барыш, дөрес сүз әйткәнчә, ул яңа алымнар, яңа белем бала өчен. Аның өчен ул бик нык кызык, аның бөтенен беләсе килә бит, тем более ул телефон белән безнең смартфоннар белән барысы да бәйле. Шуңа күрә бу аларның стилендә теге сөйләшү шикелле була инде. Нейросеть шуңа күрә шундый прием алырга булдым. Бәйге 2 көн дәвам итә. Аның кысаларында катнашучылар ачык дәрестән тыш үзләре әзерләгән остахана да тәкъдим итәчәкләр. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда ак калфаклы рәссамнар иҗади берләшмәсе күргәзмәсе ачылды. Ул Әлмәт төбәкне өйрәнү музеенда бара. Биредә рәсем һәм кул эшләнмәләрендә чагылган татар халкының милли мирасын күрергә була. Шигешле колфаклар, изү һәм алъяпкычлар, өстәл япмалары һәм өй бизәкләре, милли төсмерләрне чагылдырган шәл яулыклар һәм картиналар. Төбәкне өйрәнү музееның кунак бүлмәсе бу көннәрдә әнә шулай үзгә бизәлеште. Мирас наследие исеме астындагы күргәзмәне ачуда Татарстанның хатын-кызлар рәссамнары һәм кул осталарыннан тыш ак калфак, Татар гаиләсе иҗтимагый оешмасының Бөтендөнья татар конгрессының Әлмәт бүлеге җитәкчеләре, укытучылар, тәрбиячеләр катнашты. Күргәзмәгә алып килгән эшләрнең авторлары барысы да булмаса да, күпчелеге үз эшләрен үзләре күрсәтеп сөйли алды. Әлеге ханымнарның барысы да милли мирасыбызны рәсем сәнгате һәм шигырьгән кул эшләнмәләре аша замандашларына тапшыручы оста куллар. Менә безнең төп максатыбыз шушы күргәзмәләребез аша. Без инде бик күп мәктәпләрдә бик күп очрашу кичәләре оештырабыз. Татар мәктәпләрендә инде в основном сөйлибез татар сәнгате турында, күрсәтәбез татар киемнәрен, шушы ничек итеп вообще татарлар киенгән, и хәзерге көндә нинди ничек матур итеп киенеп була татарча, үзебезчә. Ак калфаклы рәссамнар берләшмәсе моннан 1 ел элек оеша. Аның идеясе Бөтендөнья татар конгрессы ак калфак хатын-кызлар иҗтимагый җәмгыяте уздырган форум вакытында барлыкка килә һәм шул көннән башлап тормышка да ашырыла. Хатын-кыз рәссамнар башкаруындагы сәнгать әсәрләре күргәзмәсе төрле иҗади карашларны һәм техникаларны берләштерә. Һәрбер эш авторы гаилә, гореф-гадәтләр, өй учагы җылысы һәм буыннар бәйләнеше кебек мөһим темаларга уникаль карашын ача. Уважаемая Эльмира Якфаровна, рәхим итегез. Огромное вам спасибо. Вот она
как раз таки являлась мостом, связующим звеном организации этой выставки. Ак калфаклы рәссамнар берләшмәсе проекты кысаларында Әлмәткә килгән эшләрне февральнең 28-нә чаклы килеп күрергә була. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сукланып әйтмәде. Боразны үз итеп бер күрү белән әймәде. Шулай була. Безнеке диде. Матур һәм кызыклы китап һәр баланың ышанычлы юлдашы. Әмма аны үз куллары белән ясаса, ул тагын да кадерлерәк була. Фамилия гаилә ялы клубын оештыручы Эльзира Саврентьева шулай дип саный. Библионефть креатив киңлегендә ул чираттагы остаханәсен уздырды. Вакыйганы безнең төшерү төркеме дә күрде. Сегодня мы с вами отправляемся в мастер-класс, где мы будем делать книжку-малышку. Белгечләр балаларның кулына килеп эләккәнче китапның нинди юл узуы турында сөйли һәм эшне нидән башларга икәнен аңлата. Гөлнара Шәйхетдинова 3 бала әнисе. Һәрберсенә дә вакыт табарга тырышам дип, китап ясау остаханәсенә әкиятләрне яратып тыңлый торган улы Кәрим белән килә. Biz bugün гаиләбез белән шушындый мастер-классларда китап ясарга килдек, үзебезнең яраткан әкиятебезне алып килдек. Шул әкиятне китапка җайлап, матур итеп китап ясыйбыз. Минем безнең гаиләдә 5 кеше, 3 балабыз бар. Минем белән килдек Кәрим, аңа 7 яшь. Ул да бик ярата шушындый җирләрдә рәсем төшерергә, китаплар ясарга. Фамилия гаилә клубында узучы ял көне иҗади очрашулары Эльзира Саврентьеваның Россия яшьләре федераль грантын отып тормышка ашырыла. Аның өчен үз идеяләрен гаиләләрне берләштерүче кызыклы остаханәләр аша тормышка ашыру мөһим. Безнең яшь гаиләләребез шушы Деканевче зонасында, Библионефть зонасында ял көннәрен бик рәхәтләндереп уздыралар, файдалы. Алар бер-берсеннән үрнәк алалар, балалар аралаша, үзебезнең инде олылар аралаша. Гаджетларда, телефоннарда утырмасыннар өчен шушы бәйрәм дип әйтәбез инде, безнең өчен бик зур бәйрәм бу. Шушы бәйрәмдә катнашучылары өчен без бик шат. Үз китабыңны ясау мавыктыргыч шөгыль катнашучылар. Алар башта үзләренең китап миниатюрларын ясый, аларны бизи, шигырь һәм әкиятләр сойлап битләрне берләштерә. Гарифуллиннар гаиләсе китапны аю формасында ясый. Алар ял көннәрен күңелле һәм бөтен гаиләләре өчен файдалы итеп үткәрергә тырышалар. Мама узнала из соцсети. Мы пришли сюда, вообще очень классная атмосфера. Мы участвуем в каждом мастер-классе. Без биредә үткәрелә торган остаханәләрдә һәр вакыт катнашырга тырышабыз. Мондагы дуслык һәм күтәренке кәеф атмосферасы безгә бик ошый. Минемчә, гаилә белән файдалы вакыт уздыру бик мөһим. Бу безне берләштерә. Балаларны яхшырак аңларга булыша, алар үз чиратында безгә күбрәк хөрмәт белән караячак. Большим теплотой и уважением относиться к нам. Китап ясау буенча остаханә проект кысаларында йомгаклаучы чара булды. Оештыручылар очрашуларны язга таба шәһәрнең башка локацияләрендә янә башлаячак дип өметләнәләр. Яңа күргәзмә Әлмәт картиналар галереясында да ачылды. Ул музей дебюты дип атала. Галереяның быел алтын юбилейы булуын исәпкә алып, экспозициядә соңгы берничә елда галерея фондларын тулыландырган эшләр тәкъдим ителә. Музей дебюты Әлмәт картиналар галереясы оешканга 50 ел тулу уңайыннан ачылган беренче күргәзмә. Биредә тәкъдим ителгән эшләр музей фондын соңгы 5 елда тулыландырган хезмәтләр. Кайсындыр рәссамнар галереяга үзләре бүләк иткән, кайсындыр Татнефть компаниясе сатып алган. Алар жанр һәм стиль төрлелеге ягыннан аерылып тора, ди галерея директоры Розалия Минабетдинова. Здесь такое разнообразие. Хезмәтләр шул кадәр төрле һәм бу төрлелектә күргәзмәнең асылы да. Бирегә килүчеләр ял итеп тә, ниндидер яңа фикерләр туплап та кайтып китешле. Отдохнуть как визуально, насладиться эстетически, так, может быть, о чем-то и задуматься. Күргәзмә ачылган көнне галереяда авторларның берсен очрату насыйп булды. Салават Нигъмәтов бирегә сабакташлар очрашуы уңаеннан килгән. Күргәзмәдә урын алган хезмәте башлыча графика жанрында эшләүче рәссамның бәйгедә катнашкан эше. Я в основном работаю. Мин гадәттә графикада эшлим. Биредә минем рәсем сәнгатендә булган күп булмаган эшләремнең берсе тәкъдим ителгән. Әлбәт белән мине бик җылы хатирәләр бәйли. Узган ел биредә арт сабантуйда катнашкан идем. Ощущение присутствия. Вот. Но
В общем-то, с Альметьевском у меня связаны самые прекрасные, самые теплые воспоминания, потому что я здесь принимал участие в прошлогоднем, значит, арт-сабантуе. Күргәзмәдә дөрестән дә арт сабантуй бәйгесендә катнашучы рәссамнарның төрле юллардагы хезмәтләре урын алган. Алардан тыш биредә заманча рәсем сәнгате үрнәкләре дә бар. Һәрбере кабатланмас, һәрбере үзенчәлекле һәм бирегә килгән һәр кунак үзенә илһам чыганага таба алышлы. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән менә шушы ак ябылы әбиләр төшерелгән рәсемнәр дә, менә шушы мотор күркәм эшчән туташларның рәсемнәре дә барысы да күңелнең хисләрен, нечкә кылларын ачып салу өчен тәкъдим ителгән. Әлеге күргәзмәне биредә 28 февральгә кадәр килеп карарга мөмкин булачак. Радифа Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.